Дәвам итәбез. Ан Абдиллах ибн Амр марфуан. Абдиллах ибн Амр пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен хәбәр итте. Ар-рахимуна ярхамухумур рахман. Рахимле, ягъни бу дөньяда рахимле булган кешеләр, рахим шәфкатькә ия булган кешеләргә Аллаһ, ягъни рәхимлек һәм шәфкать иясе Аллаһ үзенең рәхим шәфкатен күрсәтәчәк. Тәбарака ва тааля Ирхаму ман фил арды ярхамакум ман фис сама. Җирдә булганнарга рәхим шәфкать күрсәтегез һәм күктә булганны, күктә булган я инде Аллаһ һәм аның э, Аллаһ инде сиңа рәхимлек күрсәтер. Варрахиму э, шуҗнәтун минәр рахман. Һәм инде э, туганлык җебен ныгыту. Туганлык җебен ныгыту ул Аллаһтан үрелгән тамыр. Аллаһтан үрелгән агач тамыры сыман. Ваман фәмән васалаха васалахуллаһ. Һәм инде кем туганлык җебен ныгытса, Аллаһ аның белән үзенең арасын ныгытыр. Ваман катагаһа Катагахуллаһ, һәм кем инде туганлык җебен өзсә, Аллаһ инде шушы кеше белән үзенең арасын өзер. Шуңа күрә мөэмин кеше үзен рахим, шәфкать сыйфаты белән бизәргә тиеш. Рахимлек күрсәтү дигәндә, ягъни әйтте бит пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ирхау ман фил ард. Җирдә булганнарга рәхимлек күрсәтегез. Монда кешеләр дә керә. Монда җәнлекләр, хайваннар да керә. Монда үсемлекләр дә керә. Гомумән, Аллаһның махлуклары. Гомумән, Аллаһның махлуклары. Әгәр син Аллаһның махлукларына карата рәхимле булсаң, димәк, бөек Раббыбыз дагын сиңа карата рәхимле булар. Һәм киресенчә, әгәр син Аллаһның махлукларына карата Рәхимсез, рәхимсезлек, рәхимсез булсаң, димәк, Аллаһ та сиңа карата рәхимле булмас. Шуңа күрә, әгәр син бүген кешеләр менә тормышыңа да әйләнеп кайт, әгәр син бүген кешеләр тарафыннан кыерсытыласың икән, ягъни кешеләр сиңа рәхим шәфкать күрсәтмиләр икән, Уйланып кара. Үзеңнең көннәреңне, тормышыңны кара. Бәлки син кемгәдер шулай ук рәхимлек күрсәтмисеңдер. Бәлки син Аллаһның мәхлукларына карата кырыстыр, тупастыр, рәхим шәфкатькә ия түгелдер. Һәм инде әйткәнемчә, иң беренче гаиләңә, әти-әниңә, балаларыңа, күршеләреңә, дусларыңа, мөселман кардәшләреңә. Шуңа күрә рәхимле булырга кирәк, шәфкатьле булырга кирәк. Бу мөселман кешесенең, мөэминнең сыйфаты. Һәм инде Шушындый э, сыйфатларга ия булса кеше, Аллаһ Субхану Тәгалә галәмнәрнең Раббысы да инде аңа рәхим, шәфкать күрсәтәчәк.